алар уйлавынча мәктәптә үзе өчен үзе торардай кешеләргә тиеш түгел. Бюджетка акчаны Единая Россия түгел, гади халык, гади салым түләүче биреп торганны алар әйтмиме? Нәкъ шулай, мин шулай җавап бирәм. Русиянең алдагы елларда бар иҗтимагый сәяси тараҡҡиятын билгеләйәчәк вакыйга. Путинның хакимияттә калуын халыктан хуплату уены тәмам. Саннар игълан ителде. Бусы беренче пәрдә иде дияргә була. Инде икенче пәрдәне. Бу яңа тәртипләрнең хәзер Русиядә тагын да караңгырак авторитаризм урнаштыруга, иреклекләрне шикләүгә китерүен карарга була. Алар асылда әзерлек чорында ук башланды. Тавыш бирү коронавирус таралу сәбәпле биразга кичектерелсә дә, патшаның каты кулына сусаган бюрократик система Путинның бу үзгәрешләрен алар трибунадан яңгырауга кабул итте һәм шуларга нигезләнеп ширеп боруларны башлады. Шундай очракларның берсе июнь айында Татарстанның Чаллы шәһәрендә булды. Анда хакимият эшен кискен тәнкыйтьләүче активист Рушан Вәлиуллинны эшеннән алдылар. Ул 24нче мәктәптә тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы булып эшли иде. Ришвәтчелеккә каршы чаралар үткәрүе, сайлауларда бәйсез кандидат буларак катнашырга омтылуы белән танылган кеше. Бүген ул Азатлыкның минемчә студиясендә кунакта. Сезнең кыссаны Азатлык инде язган иде, мәктәп идарәсе сезне эштән алу сәбәбен эшкә йөрмәү дип аңлаткан. Мөдир шул фәрманына имзасын 1 июньдә куйган, сезгә исә ул карар 26 июньдә генә килеп җиткән. Сез моны үзегезнең оппозицион эшегез белән аңлатасыз. Хакимият шуның өчен үч ала дисез. Сезнең мәктәп җитәкчелеге белән туган бу каршылыкта бүгенге көнгә ниндидер яңа тараҡҡият бармы, яңалык бармы? Шуннан да безнең мәктәп, башка мәктәпләр сыман ук апрель-май айларында дистанцион рәвештә эшләде. Без укытучылар өйдә утырып, компьютер артында, укучылар үз өйләрендә утырып, бу коронавирус сәбәпле дистанцион укыту алып барылды. 4нче чирек бетү алдыннан бер атна кала мин мәктәп директорына официаль рәвештә хат җибәрдем. Безнең уку хәзер дистанцион рәвештә бетә, 4нче чирек бетә. Без 1 июньдән нинди рәвешле эшли башлаячакбыз дип. Әгәр дә мәктәпкә чыгарга кирәк булса, миңа алдан информация бирегез. Әгәр дә отпускка чыгарга яраса, мин отпускка китәрем, чөнки минем өйдә 3 бала, хатынның 80 яшьлек әбисе, шуңа күрә без кешеләр белән аралашмыйча, үзебез теләп изоляциягә китү мөмкинлеген карадык. Шуңа күрә 1 июньнән дистанцион рәвештә эшли алмам дип директорга хат язган идем. Ләкин бу хатка җавапны мин 1 июньнең көн уртасында гына инде эшкә чыгып берничә сәгать эшләргә тиешле вакытта гына алдым. Шуңа күрә мин шул вакытта директорга звонить итеп, отпускка китәм дип хәбәр иттем һәм мәктәпкә барып моның турында гариза яздым. Ләкин гаризаны кабул иткәннән соң миңа эшкә чыкмадың, аңлатма яз дип таләп белдерделәр. Шуннан соң аңлатма язып, мин информацияны вакытында алмадым. Мәктәп җитәкчелеге үз бурычларын үтәмәде. Без коронавирустан сакланырга теләп изоляциягә китәргә ниятлибез дип аңлатма яздым һәм өемә кайтып киттем. Моннан соң инде менә 19 июньдә миңа килеп төште хат, уведомление дигән башта 19 июньдә без сезне киләчәктә кайчандыр инде шунда бер атнаданмы, бер айданмы эштән куачакбыз сезнең прогул булган өчен дип. Шуннан соң бер атна узу белән 26 июньдә эштән китү дигән приказ килеп төште. 1 июль белән мәктәп җитәкчелегенең кагазьләрендә буталып беткәнлеген күрсәтә. Без моның белән судка барачакбыз инде. Мин үземнең хезмәт хокукларымны яклаячакмын. Сезнең мәктәптә сезнең кебек менә шулай читтән торып укытучылар булдымы? Алар үз эшләрен читтән торып дәвам иттеме? Я булмаса эшкә чыкмаучылар арасында сез генә идегезме? Гомумән бөтен мәктәп коллективы инде апрельдә, майда читтән торып эшләде, читтән торып укыту алып барды һәм миңа директор язган хатта инде менә соңга калып килгән хатта шундый сүзләр бар. Кайсы бер укытучылар чыннан да 1 июньнән отпуска алалар, отпуска китәләр. Сезгә дә мондый мөмкинчелек бар. Демәк, кемгәдер мондый мөмкинчелекне алдан биргәннәр, информацияны җиткергәннәр. Былай эшләргә миңа бу информация соңга калып килгәндә, шуңа
бәйләп, хәзер инде бу аларга бик уңайлы вакыйга, мине эштән куарга уңайлы вакыйга булып чыга. Ләкин төп сәбәп, минем фикеремчә, бу минем сәяси активлыгым, гражданлык активлыгы инде. Татарстанда һәм гомумән бар Русиядә дә Путин хакимияте астында шин оппозицияны өнәмәү генә түгел, аны ашыктан-ашык мыскыллау, мәсхәрәләү башланды. Каршы сүз әйтергә батырлыгы җиткәннәрне кешелек дәрәҗәсеннән чыгару, дехуманизация бара. Хакимият сездән нигә шул кадәр курка ул? Менә конкрет сездән. Миннән нишләп шулай курка? Чөнки алар уйлавынча мәктәптә үзе өчен үзе торардай кеше эшләргә тиеш түгел. Без курыкмыйча урам чаралары үткәрәбез. Мин курыкмыйча сайлауларда бәйсез кандидат буларак катнашам. Мин интернетта үз фикеремне ачык язам. Шуңа күрәдер инде. Һәм билгеле иде минем быел да сайлауларда катнашуым. Мин моның турында алдан әйтеп киткән идем. Шуңа күрә инде яңадан сайлауларга укытучы, бәйсез укытучы үз фикерен әйтәрдәй укытучы барырга тиеш түгел дигән фикердер хакимият башында туган. Һәм шуңа күрә мине нинди дә булса сәбәп белән эштән куарга дигән фикер тугандыр инде аларның башларында. Сезнең кайчанда булса, менә бу пычратулардан туеп, нигә миңа гына кирәксең ул? Ник мин генә тавыш куптарып йөрим дип, халыкның 100-99 кебек шыпырт кына дәшмичә, аянышын барлыкны күрмәмешкә салышып кына яшәргә теләгәнегез булмадымы? Сезне бу көрәшкә нәрсә этәрә? Мин мондый теләк туганы беркайчан башымда туганы булмады. Миңа мондый сораулар беренче тапкыр бирмиләр. Мин һәрвакыт шулай җавап бирәм. Мине әти, әни шулай тәрбияләделәр. Әгәр дә син күрәсең кайдадыр файдалы булу мөмкинлеген, әгәр дә син күрәсең кайдадыр несправедливость булуын, моның белән көрәшергә кирәк. Менә сез укытучы кеше. Бу һөнәр Татарстанда бик мөһим урын алып тора. Югары эш хаклары белән түгел, ниндидер югары престижы, мәртәбәсе белән дә түгел. Нәкъ менә укытучыларның хакимият кулындагы административ ресурсның мөһим бер коралы, инструменты булуында. Җәен юл буендагы үләннәрне чаптырудан алып, төрле сайлау тавыш бирүләрдә хәрәмләшүләрне, ялган саннар уйдыруны каплаучы төп көч буларак. Бу нидән килә? Ничек уйлыйсыз? Нәкъ шулай, кызганычка каршы нәкъ шулай. Миңа үземә дә кайвакыт хакимият, түрәләр ачык текст белән бу сорауга җавап биргән очраклары булды. Миңа шулай дип әйтәләр. Син бит эш хакын каян аласың? Бюджеттан аласың. Бюджетны кем контрольдә тота? Бюджетны Бердәм Россия контрольдә тота. Шуңа күрә син ник безгә каршы әйтәсең? Тукта эшеңнән. Шундый очраклар булганы бар. Бюджетка акчаны Единая Россия түгел, гади халык, гади салым түләүче биреп торган алар әйтмиме? Нәкъ шулай, мин шулай җавап бирәм. Нәкъ шулай, ансы шулай. Мин шулай җавап бирәм. Бу бит безнең салымнардан, бу кешеләр салымнарыннан, предприятиеләр салымнарыннан, бу Бердәм Россиянең кисәсе түгел бит. Менә шундый фикерләр аларның башында. Укытучылар дигәннән, Раушан әфәнде, сез әле Алексей Навальный хәрәкәте оештырган структураларда да катнашасыз. Мисал өчен, укытучылар биректәшлеге альянсы дибез инде, шундый бәйсез һөнәр берлеге бар, һәм сез аның Татарстан бүлекчәсен җитәклисез. Укытучыларның Татарстанда тагын бер авыр сөяле бар. Ул да булса, Путин хөкүмәтенең, төгәлрәк әйтсәк, федераль прокуратураның инде менә 3 ел диярлек татар теле укытучыларын эзәрлекләве, хәтта мыскыллавы дияр идем. Милли мәгарифкә каршы мондый репрессиялар Сталин заманында гына булган иде кебек. Аларны эштән алу дисеңме, татар теле урынына мыскыллап башка дәресләрне укытырга кушу дисеңме? Бу Татарстанның үзендә шулай булды. Һәм укытучылар биректәшлеге, менә шул альянс, моңа ничектер каршы чыгуы, җәберләнгәннәрне яклауы белән күренмәде. Беренчедән безнең укытучылар берлеге бу татар теленә каршы көрәшүләрдән соң гына барлыкка килде. Монда 2018 елда татар теленә каршы көрәш башлангач, безнең берлек юк әле. Беренчедән. Икенчедән, үзем турында әйтсәм, мин монда татар телен яклап чыктым. Бу вакытларда татар телен мәктәпләрдә укыту дәресләрне бетермәүне моңа каршы чыктым. Мәсәлән, мисал өчен минем
класс җитәкчелеге булган класста миндә 27 укучы укыганы, 26-сы татар теле дәресләренә гариза язды әти-әниләре. Мин монда үз ягымнан бик яхшы гына эш алып бардым. Һәм дә төрле башка тәкъдимнәр тәкъдим иттем түрәләргә. Мәктәпләрдә ничек тә булса татар элементын, татар телен саклап калу өчен монда хәтта мин үз ягымнан татар тарихы һәм татар мәдәнияте дигән исемле курс яздым. Моны тәкъдим иттем түрәләргә, ләкин кызганычка каршы бу эш барып чыкмады. Моңа игътибар итмәделәр. Сез оппозиция активисты, менә шундый активистлар белән алар бар Русиядә дә әллә ни күп түгел инде. Бар ил күләмендә аралашасызмы? Әйе, аралашам. Нигә сырым, Навальный гына түгел, Русиядәге бар либерал оппозициянең татар телен укытуны бетерүгә, Путин хакимиятенең бар татар теленә каршы башлаган һөҗүменә, гомумән татарның милли хокукларына карата битарафлыгы ничек аңлатыла? Мин Русия либерал оппозициясы өчен җавап бирә алмыйм монда. Менә сез ничек уйлыйсыз, аралашканда бит инде бу мәсьәләләр күтәреләме, я булмаса бөтенләй башка? Юк, бу мәсьәләләр турында сүз барганбыз юк без. Ягъни монда әйтә алмыйм. Алар аны Русиянең проблемалары арасында күрми инде димәк. Юк, күрми. Булай әйтеп була. Русиядәге мәгарифкә нинди реформалар кирәк сезнеңчә? Укытучы буларак нинди карашта торасыз? Хәзер менә мин үз тәнемдә белдем инде. Русия мәгарифендә ниндидер тискәре сайланма алып барылу турында. Монда ниндидер реформалардан туйган инде мәгариф системасы безнең. Монда кадрлар белән эшләргә кирәк. Үз фикерен яклый белгән кешеләр мәктәптә кирәк. Менә тискәре сайлау дип әйттем мин. Монда мәктәп администрациялары, мәктәп директорлары, гади укучылар барсының башыннан кысып чыгарыла. Үз фикер булуы, үзен яклау мөмкинлеге мондый кешеләр мәгариф системасында кызганычка каршы кирәк түгел хәзерге көндә. Менә сез әйттегез инде, укытучыларның теге сайлау, тавыш бирүләргә җәлеп итүен хакимият ничек аңлатканын. Бу караш мәктәпләрдә тарих белемен бирүгә дә карый, чөнки хакимият уйлавынча, әгәр мәктәпкә акчаны бюджеттан дәүләт бирә икән, димәк мәктәп тулысынча шул дәүләтнең идеологиясын үткәрергә тиеш дигән караш ул көннән-көн арта бара һәм ахыргы чиктә барбер шуңа кайтып калыр инде ул совет заманнарындагы кебек. Сез тарих укытучысы, менә моңа ничек карыйсыз? Сорауның тагын шул ягы да бар. Менә без сезнең турында язган идек инде, һәм анда килгән комментарийлар арасында шундый да бар иде. Аны урыс телле кеше язган, янәсе Русия мәктәпләрендәге һәр педагог ул Русиянең дәүләт идеологиясын үткәрергә, балаларны шул рухта тәрбияләргә тиеш дип яза. Һәм сезне эштән алуны шулай итеп яклап чыга. Ни уйлыйсыз? Минем укыткан фәннәрем, тарих, җәмгыять белеме, бу таралган фикергә каршы минем фикеремчә бик төгәл фәннәр. Монда әллә нинди уңга сулга йөрүләр булырга тиеш түгел. Хәлләр булган, аларны өйрәнергә кирәк, фактлар булган, даталар булган. Мине монда педагогик эшемдә беркем тотканы юк, ниндидер идеологик карашлар, ниндидер уңга сулга йөрүләр, моның турында әйтеп булмый. Сез хәзер бу җәмгыять эшегезне дәвам итәчәксезме? Инде укытучы эшеннән алынгачтан киләчәккә планнарыгыз нинди? Беренчедән мин укытучы булып кайтырга ниятлим. Мин судка бирәчәкмен, Чаллы шәһәре судына, кирәк булса Татарстанның югары судында үземнең хезмәт хокукларымны яклап чыгачакмын. Һәм дә инде эшемә кайтырга бик зур ниятем бар. Һәм әлбәттә мин үземнең җәмәгый эшемнән баш тартмыйм. Минем фикерләрем бар, минем карашларым бар, мин аларны яклап чыгачакмын киләчәктә дә. Менә бер яктан укытучыларның беректәшлеге альянсы бар, икенче яктан сез анда
татар теле укытучыларының, омен татар мәсьәләләре бик күтәрелми дисез. Менә буларны ничектер берләштерер өчен сез Татарстанның үзендә бәйсез укытучылар өчен ниндидер бер һөнәр берлеге оешма төзергә һәм эшне шул юнәлештә алып барырга уйламыйсызмы? Мондый фикер башымда туганы юк, моның турында уйлап булачактыр, киләчәктә уйлыйм. Кызганыч менә мине эшемнән алу турында кәгазьләр бит инде мәктәп директоры урынбасарлары кул куялар. Монда мәктәп директоры урынбасарларының өчесеннән икесе шул татар теле укытучылары. Мин татар телен укытуны яклап чыктым, мин татар теле укытучыларын яклап чыктым. Булар миңа каршы әллә нинди фальсификацияләр дигән кәгазьләр төзиләр. Бу кызганыч әлбәттә. Ләкин мин татар теленнән баш тартмыйм, әлбәттә киләчәктә аны яклап чыгачакмын. Раушан әфәнде, бүгенге сөйләшүдә катнашуыгыз өчен рәхмәт. Илдә булып яткан хәлләргә шундый бәйсез карашны ишетү, белү, азатлык укучылары һәм караучылары өчен кызыктыр дип уйлыйм. Былтыр сез Татарстан парламентына да сайланырга тырышып карадыгыз һәм моның артында яткан төп сәбәп итеп, анда йыклаган номенклатура арасында бәйсез бер халык быргысы, халык трибунасы буларак эшләргә теләгәнегезне әйткән идегез. Трибуннар хәзер чыннан да юк диярлек, заманасы башка, әмма үз кыйбласы булган, шул кыйбласын якларга әзер торган кыю затларга да нәкъ шундый чорларда ихтыяҗ зур. Студиядә Кәрим Камал булды. Сау булыгыз. Сау булыгыз.